Итүче Руслан Тураев бала чактан җырга моңга гашыйк. Каладагы Татар сәнгать мәктәбен тәмамлый, соңрак Нур-Султан шәһәрендә сәнгать көллиятендә белем ала ул. Бүген исә үзе мөгаллим һәм киләчәк буынны музыка дөньясы белән таныштыра, гармон баяннар да уйнарга өйрәтә. Иҗатка гашыйк милләттәшебез турында тулырак Таңсылу Насыйрова сөйләр. Руслан Тураев 7 яшьтән музыка белән мавыга. Башта ул вокалга йөри, соңрак өйдә баян тапкач, музыкаль корал белән кызыксына башлый. Шул мизгелдән башлап ул баяннан аерылмый. Республика конкурслары, Дельфи уеннары, Фридрих Липс кубогы, төрле халыкара фестиваль бәйгеләр. 2008 елны Шотландиядә дөнья кубогын яулый ул. Казахстан, Украина, Молдавия, Кытай, Америка Кушма Штатлары, Австрия, Швейцария һәм тагын бик күп илләрдә дә төрле концертлар белән чыгыш ясый. В 2013 году повезло, мы поехали на Сабантуй, федеральный Сабантуй, международный, по-моему, или федеральный был в Барнауле, в городе Барнаул, и там был Рустам Нургалевич Миниханов. И так получилось то, что перед ним выступал, и он сказал подарить мне инструмент, и специально заказали, там где-то около года изготавливался инструмент, и инструмент подарили мне. Ну а теперь после этого как бросишь? Тем более не бросишь. Да и не хотелось бросать. Люблю, душа лежит. Где-то, может быть, и в детстве, где-то меня, может, заставляли заниматься Вика с Бабаем, где-то шантажировали какими-то вещами, чтобы я занимался. Но потом потихоньку, и сейчас даже я не представляю жизнь как без баяна. Руслан Александр улы үзе укыган Татар сәнгать мәктәбендә укучыларны 4 яшьтән кабул итә. Яшүсмерләр дә бар. Менә мәсәлән Иван Сидоркин мәктәпкә 2018 елдан башлап йөри. Киләчәктә ул музыкант булырга тели. Руслан Тураевның нәни укучылары да байтак. Мәсәлән, Радмир Берегә 4 яшьтән башлап йөри. Хәзер анарга 8 яшь. Оның күңеле исә баянга түгел, тальян гармонга тартыла. Оның кечкенә уен коралы да махсус Радмир өчен ясалган. Яшь гармончы Барнаул, Омск, Чиләбе, Нур-Султан, Уфа бәйгеләре җиңүчесе. Казан да үзен көттереп тормас. 5 яшьлек Миндияр күптән түгел генә йөри башлаган, аны баян кызыксындыра. Укытучысы кебек үк ул оста музыкант булырга хыяллана. Играю на баяне, потому что из него выходят красивые звуки, и еще потом, когда я вырасту, получу на концерте медали и кубки. Музыкага жаны, йөрәге белән гашыйк Руслан Тураев татарның данын таратып, моңлы көйгә өйрәтеп яши. Укучыларында үзенә алмашка лаеклы музыкантлар үстерә ул. Һәм вирус чикләүләре бераз алынгач, укучылары белән бергә Салих Сәйдәшев бәйгесенә барачак. Таңсылу Насыйрова, Татарлар, Җидебулат шәһәре, Казахстан. Тел төбендә